Октябрь айына да аяк бастык. Бу айда нинди үзгәрешләр көтелә? Үз көченә керәчәк законнарның күпчелеге акчага бәйле. Кайбер мөһим үзгәрешләр турында алдагы язмада. 1 октябрьдан керемнәр арта. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең һәм хәрби частьларда погонсыз хезмәткәрләрнең эш хакы 4% үсәчәк. Бу шулай ук хәрби учреждениеларда һәм хәрби хезмәткә тигезләштерелгән башкарма хакимият органнарында, ягъни МВД, МЧС һәм башка эшләүчеләргә дә кагыла. Банкка акча салучыларга тәгаен күпме керемгә ия булачаклары турында хәбәр ителәчәк. Килешүдә клиентның бернигә карамастан мәҗбүри тәртиптә күпме процентка ия булачагы күрсәтеләчәк. Шул ук вакытта бу хакта мәгълүмат зур хәрефләр белән таблицага урнаштырылачак. Хәзер үзебезгә үк интернет аша финанс операцияларын тыю яки шикләү кертү мөмкинлеге ачыла. Әйтик, акча күчерүгә лимит билгели онлайн кредит рәсмиләштерүне тыя алачакбыз. Моның өчен банкка гариза язып, нинди шикләүләрне билгеләргә кирәклеге күрсәтеләчәк. Бу закон мошенникларга киртә булыр дип фараз ителә. Моннан тыш банклар онлайн операциядә файдаланучы электрон җайланманың, компьютер, смартфонның кемнеке булуын ачыкларга тиеш. Моның өчен электрон почтаны һәм телефон номерын раслатырга кирәк булачак. 80 яшьтән узган кешеләрнең пенсиясе индексацияләнәчәк. Аның төп өлеше 2 тапкыр үсә. Моның өчен гариза язарга кирәкми. Пенсия күләме автомат рәвештә арта. Автомобиль йөртүчеләргә тест режимында электрон тоныклык күрсәтү рөхсәт ителәчәк. Яңа электрон сервис госуслуги авто кушымтасында сынап карала. Хәзерге вакытта юл хәрәкәте кагыйдәләренә бу җәһәттән үзгәрешләр кертелә. Бөлгенлеккә, ягъни банкротлыкка төшүне туктатып туру озайтылмаячак. Хәтерләсәгез, бу чара илдә 2 тапкыр ковидка каршы шикләүләр аркасында һәм Россиягә санкциялар игълан ителгәннән соң кертелгән иде. Шулпан Әмири, Татарстан яңалыклары.